Гомер язларын кабатланмас жыр итеп яшәп, ямьле языңа аяк басучы шибәр, сикемле, олы жанлы кызыбыз Зияддинова Илгизә Илдар кызы 19 октябрь көнендә гомер бәйрәмен үткәрә. Килен кеше ким кеше дисәләр дә, кимлек түгел, тиңлек булды безнең иде. Илгизәбез безгә килен булып төшеп, матур итеп гомер кырып җибәрә. Кадерлебез, синең әле акыл, зиһен туплап, күңел байлыгыңны башкалар белән уртаклашып яши торган гүзәл чырың. Матур гаиләдә үрнәк булырлык тәүфиклы балалар, оныкларыбыз Раилә белән Ранияны үстереп, аларга белем алырга, максат хыялларын чынга ашырырга булышучы чын әни, улыбыз Рамилгә тугры гомер юлдашы, ә безгә ярдәмчел килен, ихтирамлы бала булып сыкланырлык итеп яшисең. Biz сиңа киләчәктә дә тән саулыгы, иман байлыгы телибез. Һәр вакыт үзеңнең кирәклегеңне, кадерле икәнлегеңне тоеп яшә. Гаиләгез имин булсын. 33 яшь тулды гомереңнең, зиһен җыйган алтын мизгеле. Үзең эшчән, үзең шундый тырыш, үзең шибәр, үзең сикемле. Туган җанлы, нечкә күңелле һәм кешелекле була белгәнгә. Нәселдәшләр хөрмәт итә сине, төшеп тормый исемең телдән дә. Бәйрәмнәрең кабатланып торсын, сүтелгәндә тормыш йомгагы. Туганлыкны саклап бергә-бергә, каршылык без килер елларны. Шатлыклардан гына торсын, алда яшәячәк гомерең. Йортың имин, гаиләң нык булсын, саулыкларның телибез тимерен. Иң изге теләкләр белән кайнанаң Сания, Илназ, бәхетле бул. Якыннар дуслар җыелса, дөнья түгәрәкләнә, теләкләренең иң изгесен бүген сезгә телисе килә. Сәламәтлек, саулык гел ташып торсын, иләрегез һәр чак бай һәм мул булсын. Шатлыкта, бәхеттә, бу ямьле җирдә, татулыкта яшәргә. Сәламәтлек, саулык гел ташып торсын, иләрегез һәр чак бай һәм мул булсын. Шатлыкта, бәхеттә, бу ямьле җирдә яшәргә. Безгә яшәргә. Тормыш диңгездәй дулкынлы, ашкыны бага көннәр. Дулкыннар берни дә түгел безгә, чыдам булсын җилкәннәр. Сәламәтлек, саулык гел ташып торсын, иләрегез һәр чак бай һәм мул булсын. Шатлыкта, бәхеттә, бу ямьле җирдә, татулыкта яшәргә. Сәламәтлек, саулык гел ташып торсын, иләрегез һәр чак бай һәм мул булсын. Шатлыкта, бәхеттә, бу ямьле җирдә яшәргә. Безгә яшәргә. Күңелем моңга тулган чакта, җырлыйк бер рәхәтләнеп, сагышларга юл куймыйча һәр чак, яшигәле сөенеп. Сәламәтлек, саулык гел ташып торсын, иләрегез һәр чак бай һәм мул булсын. Шатлыкта, бәхеттә,